إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له وما يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحم إن الله كان عليكم رقيبا

Көп санлы жан ялларына һәр бер махлуққа шундый сапта безләргә дә һәр даим ризък берип тәрбия кылу ише. Малики яум аддин гадә hükм ясе, ягъни қиямат көннең хак падишагысы. Безгә бу дөнья мәдрәсәсендә дөрес тәрбияле яшәү өчен, адашып-саташып инкыразга юнәлеп, яханнамга утын булып кайتماсы өчен Bulak ete bir işe Allah hak subhanahu wa ta'lığa hamd-i sana şükürlerimiz bulsa idi. Allah-u Teala'nın hak işisi Siyirli Peygamberi Muhammed Aleyhisselam'a kumul türlü çıkan salavat şeriflerimiz irse idi. Peygamberimizde ağır şakta İslam bin Şehildir'de kuş, kuş tükken sahabe kiramlarla da onda Beytullah'da Сүзләребез дуа исәләм булып рухларын шат кылса иде. Эшһәду аллә иләһинәллаһу ухдаһу ла шәрика лаһ, уәшһәду әнна Мухаммадан ъабдуһу уә расулуһу. Күнемнә охлык биләм ки, Аллаһ тагаләдән башка гәмәл гыбадат кыллган яраҡлы зат юк. Аллаһ таала үзегене Мухаммад галәйисәләм Аллаһ тагаләнең исәсе, Аллаһ Yani her bir etrafka Kur'an bile kildi. Yani Kur'an'ın hükümlerin bizler gene tuh hatta jinler taifesine iliştirip bitirdi. Tamam kıldı. Bir ayet de şiddet kalmadı. İhtibarsız. Demek Kur'an bilen amel kılu, amel kılmağı Kur'an bilen kişinin uz

Dinsiz, yolсыз, qiblasız yaşayıqan ama da yol aşıqdayı. Rabbimiz qoyda. Cehannamğa Allah səhsini hər bar çağızını. Demək, dində bilgəndə bizə ixtiyar var. No küçlöyuq. La ikraha fi din. Dində küçlöyuq. Quran-Kərim aytdığənşə, ağnatı u sülöy var. Bunu ağlatıb süləyimiz.

Адрес манхаш методология ул пиғамбар саллаллаху алейхи саламның юлы. Кимне Аллаһ таала хидиятгә, ягъни Куръан яктылыгына күндерсә туры юлга. Ул туры юлга күндергән кешеләрне адаштыручы булмас ди. Кимне Аллаһ таала шушы хак юлдан туры юлга күндерсә, аларны инде адаштыручы булмас. Rabbim her başımızını saklasın. Kur'an yaktılığından odaşsak, nesel bula, haleketlik bula. Allah Rabbimiz her başımızını, ballarımızını, ınıklarımızı saklasın. Her bir bidiğat, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem etti, sabullaşu haşında, ul adaşu dedi. E, her bir adaşu, nava ul Rabbimiz her başımızın şu şu Kur'an yaptılığından, tevhidden, dürüst akideden, dürüst metodologiyle adaşıdan saklasa idi. Kulü bizdeki bulan şeytanın, nefisinin zararından Rabbimiz Allah'a teala sana biz muhterem cemaatim istemeyin. Esselamu aleyküm, rahmatullahi ve bereketuhu. İzgi cümle günü olsun ya Rabbim. Her başa Шушы җымагын белән тәбрик итем. Аллаһу Таала шушы Гашура көнендә туткан sünнәт оразаларыбызны кабуллардан кылсын. Аллаһа Рәббибез безне дөрес тавхид, дөрес хакыйда, дөрес методология бирсин. Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саләмның уммәтына Аллаһа Рәббибез Мөхәммәд галисаләм мэттен Курангә Арабызда тотулык болсын, Арабызда бирдемлик болсын, Арабызда бири-бириңизге карата мәхәббәт булсын. Зато что син мусульман. Зато что син Аллаһ тааляның динен тоттасың. Зато что син мәсҗитка йөрисен, иңне иңгә куып намаз укысаң, ул синең муslüman кардаш. Абсуҗда тәнкыйтьләргә хакың юк. Без судия тугил. Аллах үзе сфар судия булашак. Шуна куре, Аллах Раббы біз, хайр барша бізді да, шушы хоқ юлдан адаштырмасын. Ислам дине қашы күрешу шей кәфірлеріні Аллах та халя гитсін. Түрмелерді ятқан ғалимлеріні, стазларыны, шайықларыны, имамларыны, диннің дүрістігі үшін күрешу шей, имамларға, хазіретлерге, Allah Teala yerden bilsin. Allah'ını türmelerden azat etsin. İslam dinin üstün kılsın Rabbimiz. Allah Subhanahu Teala Şam suresinde 11 yerde kabatlı buna ihtibar ile şu şu 11 yerde 11 nersi bilen antite. Kıyas bilen, ay bilen, yer bilen, günün yaktılığı bilen, kıyasının yaktılığı bilen. Allah dedi, antite, nersi için? Demek Allah Rabbimiz, şuşu nerseler bilen, büyük nerseler bilen, kuk cisimleri bilen, o antite iken ve de iken. bunda ne tak prostu, bunda meğne var, bunda var, Qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha de. 9-nji 10-nji ayetde şu Şem suresinde Allah Rabbim tasadi özining nafsin, ya'ni jonin qutqardi. Gunohdan kimni, kim şu Qur'onga tutundi, ham Qur'on bilan amal qilib Alloh Rabbining quli bo'ldi. Wa qad khaba man nafsin, ya'ni jonin gunohga dunyo

Мин арабтабыз айта, кем шушы нәфисне, җанны паклады, ул котлды. Киямет көндә мәңгелек хәсрәттен, ә кем нәкем шушы янын, калебин шумырды гынакка, ул халык булды ди. 11 нәрсә белән антыта. Күп җисенләре. 11 нәрсә белән, ипи белән дә төгел, әти белән дә төгел, антыта. Рәббибезнең антында димәк бар. У бит нәрсә bu ant etken nesilde tek prostoruna Rabbimiz ant etmeyi demek şuna anlaşıla janıbızını siz tartu için kalibizini Rabbimiz kuşkanışa uterge deyir. Galimler eytuğunca talkavatır müfasitir galimleri komentatır Kur'an'ını talkavatır işler iki yol yani janı siz tartu ol sabar

Eğer de kişinin жаны canı dürüst bulsa, şistarsa, yani şistartu için en evveli neresi gerek? O дұрыс bulsa, dürüst tevhid, dürüst aqidi. O metodologi, o Kur'an sünnet tibatala, metodologi. Kim şu şu yolda bulsa, anın canı kongeli tanış bula. Ne için? Şeki yolda. Әкеменде аның жанны тыныш түгел, аның ғақидасы дұрыс түгел. Тау құйды шат кей, как прамы ағыла тұрған мисалында. Бұ күші адаша. Жұна қарам иқтебар етсәгіз, дұрыс тау құйдылы, дұрыс болған күші янында ұтыру да. Үзіңе бір жан рәхәт. Анардан бір тыныштық килә Абу Ханиха имам Рахима Камаллах шул қайлы тыныш күші Аның я вакытында яшәгән сиверсен әйтә. Аның йөзне карауда бер тынычлык бирә иде. Дөрес хакыйдәле, дөрес тәухидле булган кеше. Куръанны сахабалар әйтә, Куръанны укыган кеше ди. Менә ихтибар итегез, Куръанны укыган кеше калыбы шистара. Усман ибн Гаффан радийаллаһу анху зинну райни ди бета. Ике нур ясы булган. Мухаммад галейхиссаламның ике кызын, хатынны калган. Халіпдәрігіз, жаныңыз, шиістарыңыз бітсе дей, сіздің тәмәм, тәмәм. Сіз ол уақытта Құр'аннан, яғни Аллах кітабынан айырыла алмас едіңіз дей. Құр'аннан алмас еді. Хәтті шошы харишетлер баш көтергеш Мәдинеде, Ғусман ибін ғаффаны өтірген уақытта да Бақара сурасын 137-ші Bu İstanbul қаны тама, Истанбул

Men her tuğlan atış, o aşılan atı, lagnet okuyan di bu Kur'an di. Ne ise işin? Şu şu Kur'an okuydi. Okuyandan son tevhidi, akidesi dürüst bu masabli. Sofiler kibik. Uliyen kabirlerine yatkan kişilerden canı çıkan, canı barzakta ve ödesi kabirde da akılları yok. Tavuk mihal akıl, şebi gözü hal Allah da bularını hidiyetke kundirse idi. Dinin bulmaş akının koyda. Şulardan yerdem soruyu. Razı bu dürüst tevhid, razı bu dürüst akıydı. Razı peygamber şahsen bu metodologi kaldırdı. Buna şu bu an kadar bu kişiler Kur'an okusalar da dey. Kur'an aşılana, alarga lakına tıkıp tıradı. Da tekbur tevhidlerin da

Түгел. Алар тәнем оңлаганнар, аллахны, пигымбарны, фәриштәләрне, китапларны, ахирет дөньясын, тәухидне оңлаганнан соң, аларның калыпларын дигән бетон кебек үзәлне китерәбез. Кайша кешенең калыбендә Куръан белән яклык пайда булса, нур аны бүтән җирне асвещать итә ул нур. Ул беркемнән курыкмый

Әләткәшер суфи қабірлерінен ердем сұрамай, аларға мұражағат етмей, Аллах тәләге мұражағат ете. Мені Раббымыз ете, шушы шам сүресінде дей, жанын дей, паклады дей, ғынақтан шу кіші дей, кім құрып әңге түтінді, кім шушы хаба қаба маңдас Мөхтәрәм җәмәгать мөслимин, ул тәухид сиңа ушун дине сәтүгел. Утырдың да үстәр артында ашадың, йә булмаса стакандагы суны ичтең дә җибәрдә алай түгел. Аны һәр даим изучай дитә әле Што профакалек мәсе өчен. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям алар бик кеше булган. Менә мин аларның биографиясен укыйм, бер нинди Bunu алар ki bu artık ne bitti benim dediğim. Alar da kişi bulan bir. Balaları bulan. Önükleri bulan. Hatını bulan. Tırmış bulan bir. Biz ne kibik? Emel ekim buna халык, hazırlığı башы Gavvam, Xalık. Dünyaya başı bilen şunlan kibik. Allah'ın mullanı tanım işe. Yarım şişinip, fahişe rövşünde. Zengiyet tutup

Tırlı hak. Patşalar da studiyalar da şunda kita. Bir gün de kalmay. İki ulan mı yiyiz, iki tırlan mı yiyiz? Mında. Bir ulan biz, hem tırlan biz. şuşuna basıp durasın. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem basıp duran orundan. Halıkka kiyat söylesen. bir tarikatlara Халыкны адаштыруга да өндәсәң, сен. син не призывающий имам. Дәннәткә, а призывающий заблуж дине буласың. Мәшит хәзер менә бу сандугачлар Салави Мәшит мөмбәренә сөйләүче сандугачлар күп хәзер. Мин аларны сандугачлар дим. Курыкмыйча. Хакны сөйләмәгән, чүт-чүт-чүт сайраган. Халык күңеле ярага тырышы. Халык кай ярыйсыңмы? Әле Аллага ярыйсыңмы? Мин һәр даим хабатларга яраткан сүзем бар. Аллага ярак, Аллаһ Тәгаләгә Яраган кеше Аллага Раб кешегә ярый алмый, кеше кулы булмый. Менә бүген без хак кеше куллары. Кешегә ярыган имам Allah teleka yarı almay. İmam iki ud arasında. İki ud arasında. Kim gayarıysan? Allah bile. Mela etti mi? Qada aflaha man zakka halib. Allah kalıp tağın sırlarını bile. Ve sirru kavlekum ev işharu bihi innehu alimun bizzatı sudur dey. Kalıp tağın bile. Bunda yararsın. Bunda yararsın kişiye. Hay milyon gibi. Allah seni qazapqa salgan vaqtda anda halin nishik bolar. Qutulur şunda kishi şol yaragan kishlar seni qutqarlarmı? Yo qutqarmaslar. Nishin? Bütün kishi ahwa kilib turashaq. O kunda imanlar bigretti. Bu vazifanın cevap şağın unutup kilebiz. İmanlar varisları, halkları tevhidge, vakidegan, İmanına şakara sorunla. Nesil söylenmemiz bunda? Şu şorundan. Prama mi yürek yılı. Mıhtaram şamatı müslümin. Halık gafilette. Halık şirik kabatkan. kredit ribaşı. Bunlar için Allah'a cevap. Bireler sürede yok. Bunlar için. Ам булыгыз, рах булыгыз. Аллах сүмәтә, валлахи биллахи таллахи. Ник миңа әйтмәдең дип, бугазыңа килеп ябырышачаклар қиямәттә. Бугазыңа ябырышачаклар. Нигә сөйләмәдең? Кредит алырга ярамаган. Нигә миңа аңлатмадың рибашыга яраклыгын? Нигә харам тормышта яшәгә икәнен аңлатмадың? Нигә мин шуңа динсез алар киләчәкләр. Кеше шулай юл. Кеше шулай На кузал, на китергез? Бандитлар, мафиоздыклар талыйлар, талыйлар малны. Хөкүмәт җыеккәсен. Хачан аларны сажабра возьмут? Следственный органы. И начают, потом уже бор. Вот. Менә бу мине кутырды. Менә бу мине алдалады. Бу урлага кушты. Бер-берсен сата башлилар, продажныйлар. Ничәта бер Чөнки ҡутыласа киләнең. Бажизене йөрмәдән. Ҡутыласа килә, шулай түгелме? Мина бу мине әйдәде, бу мине алдалады, бу мине шаҡырды ди. Ҡутыласа килә, азаптан. анда барғаш, ахиретте. Шушы күренешегенә бу мисаллаҡ китердеп ағынау үшін. Анда үләп ҡарағаз. Кеше үзен тудырған дөньяға сәбәпше болған, Әлкәсин, атасын сатып бириб аягысына солып топ-топ, онкәсин газиз бириб азоптан кутлурга тилерди. Субханаллах! күрегез кишене, күрегез инсанны ни дәрежедә мархаматсыз, яуыз. Анасын бириб азоптан кутлурга тиләр. Нәрсә ишин? Эй ана, син миңа үретмәдин. Ислам менә хақлыгың, Куръәнне

Bildi, eğer de sen de kişilerini nefretlendirip de, aşıularını çıkarıp, haksız söylesen de, ne, бар var bizde, hele ki şunun turda bizden çıktı biz. Kul, söylesen haksız ne de, seni Allah saklı hem yaklı de. Peygamber sağlık sen neyse de, bildi, eğer de sen kişilerine yaraklı bulup, kütekeylenip, hazır gibi, hamilin gibi, ona sen de, Allah tələsini şular hükümünə, şular qoluna тапшырады. Durmuşa qaytik tarixi həmindən bir illi yıllık. Şiqa yarıqan kişilər qayalar tarixi şübligində. Üzəri yuqqa çıxdı, yuq etdilər. Mənə Allah tələgə razı bulur dəyitib, Allah tələndini xoq dini kişilərə iliştirsən, səni Allah saqlı, həm Allah yaqlı. Məqtərəm Вағаз насигатимы шуру милан тымамлисим кине, Ибрахим Халил Галейтсадам, Бианбар Саласин насилийн шуннан килди, Исмағин Галисимнан, аны ұтка ташлагаш Намруд патиша, кафир, Бабил хокимдары бүтін кишчі тамаша болып, шушу ут яңганыны, ұт кересінді қорап тұрдолар. Бүтін кишчі бі тара, дашу айтырып, рази болып шушкан İbrahim Halil canğanı. Ama lakin yandırmadı Allah Teala utka emir verdi. Salkın imin kıldı anı. Şiler bir taraf bol karab durdu. Yani Paris sayı gitmediler. Tuktatmadılar bu işten. Mine bugün de biz karakız. Cemiyeti karasak. Zinağa konektik, arağa konektik, kreditka konektik, ribağa konektik, kışı aldığa konektik. Bütün konektik.

Бәлегә дә күңелләрендә үгез бу иманның заһири белгесе ди. Иман заһир. Менә шуңа күра бу бақа бер бақа кичкенә генә бақа аузына су шушы Ибраһим халилын аткан җиргә бара. Субханаллах. Карагыздан күлминациясе бик хикметле. Бақа секлегенә кичкенә генә бақа аузына су Эй бақа ди. Шундагы басып тора риза булар менә бу Қунахылы харан шарга, мина бис шуш жамбиятта яшимыз бейд. Риза болды куб насага дейдик. Бу бақа сикер бара, ниг бара са анда дига шикшылар. Минди аузындағы су билан, сундирга баран бу удни дей. Хей, бақа дей, дария хатли яңан уд, шун яна. Син шури кишкене аузын билан, кишкене аузын билан. Кишкене аузындағы су билан, сундирмакши боласын ма дей. Сундирман, ю Бакайта, юк төндерә алмый бе? Ә сөнг төндерә алмагыч нәрсәгә барасың соңда дигәс? Нәсе син барасың соңда дигәс? Киямет көндә куып каш Аллаһу таала миннән сораган вакытта bütün кеше риза булып, гафилләттә, ғамсыз булып, вайымсыз, битараф булып Париж сай ише телганда Ибраһим халайли, халилне уткать мин әйтермен ди. Довод, дәлил булы. Мен әйтермен ди. Әй Рабым, шушы кикене генә авыз белән су сый бергә бардым дип әйтерде. Су сый бергә бардым ди. Әгәр ханап тұрсаң, җавап бирәчәк хана. Ә бу инде кикене генә су белән су сый бергә бардым дип әйтерде. Себәп кылдым ди. Динибездә бар: Себәп қылу. нәтиҗә Раббымздан. Ни важны? Бу

Allah'ın sügen bendesi bulup bu tırmıştan küşerge nasibisin. Aqulü qavli, haza ve estağfirullahi di